Хәлләр Аллага шөкер әйбәт. Мин бераз гына экраннардан югалып торсам да, сәнгать эшемне, иҗат эшемне беркайчан да югалтмыйм. Әкрен генә эшләп киләм, җырлыйм, яңа җырлар яздырам. Менә тиздән дип әйтәм инде. 2 өр яңа клип минем дөнья күрәчәк, Алла бирсә. Эстраданы ничек дип әйтим, бүтән җырларны, җырчыларны карап барам дип әйтә алмыйм. Концертларга йөрергә кызганычка каршы вакытым юк. Йөрергә кирәк әлбәттә. Ну, өлгәшеп булмый. Кемнәрне тыңлыйм дигәндә, мин күбрәк классик җырчыларны тыңларга яратам. Шуңа күрә бүген көндә бик теге яратып тыңлый торган җырчыларым юк диярлек татар сәхнәсендә. Ну, шулай да берсендә теге читләп әйтәсем килми, начар, әйбәт дип, барысы да үз урынында, үзенең кыйммәте бар, үзенең яраткан тыңлаучысы бар. Менә күпмедер ел арасында күп ничәмәдер җырланган әйбәт, ниндидер клиплар төшерелгән. Сәнгать бит шундый эш, һәр вакытта эзлисең үзеңнең үз җырыңны. Бик күп җырлар җырланылган. Үземнеке түгел, чак кына кеше сүзен тыңлап яздырган җырлар булды. Хәзер әкренләп кенә мин инде үземә күңелгә ятыш җырларны гына сайлап, үзем яраткан җырларны җырларга дигән шундый үземә юнәлеш куйдым. Минем җырлар күбрәк халыкчанрак, татар милли рухында булырга тиеш дип уйлыйм. Ну, шулай да бөтенләй артта калырга тиеш түгел, заман белән бергә атлап барырга тиеш. Менә бик күп тапкыр шушы нине урысча әйткәндә примерны китерәм. Чит ил җырчылары нинди телдә җырласалар да, нинди генә стильдә җырласалар да, алар үзләренең милли рухын, колоритын югалтмыйлар. Ә безнең татар эстрадасында чак кына эстрада алга барса да, ничектер татар рухы югала. Менә шул рухны, татар рухын, милли хәңне югалтмаска дигән юнәлеш минем, Алла бирсә. Ну, ничек дип әйтсәм дә, Дина Гарипова ул әлбәттә ул татар җырчысы түгел. Бездә Татарстанда туып үсә дә, ул яхшы җырчы, Ходайдан биргән бик талантлы, матур тавышы бар. И һәм инде андый зур проектка ләгеп, Россия күләмендәге андый проектка ләгеп китүе, аның бик зур уңыш дип уйлыйм. Чөнки безнең профессиядә, безнең эштә уңыш иң беренче кирәкле бердән тора. Әгәр дә уңышлы, урысча әйткәндә, везучилыгың булмаса, әлбәттә төшеп каласың, читтәрәк каласың. Динәнең җырына килгәндә, ул миңа аның җырлавы бик ошый. Ничектер бик профессиональ мәктәп белән тавышы бузылмаган, бары тик үзенең Ходай биргән табигый тавышы белән матур итеп җырлый. Андый җырчылар яшьләр арасында күп булыр да әле дип ышанам. Әлбәттә, һәрбер эшне башлап киткәндә ниндидер этәргеч кирәк, ниндидер ярдәмчеләр кирәк. Бу җыр өлкәсендә генә түгел, башка теләсә кайсы бизнесны алсаң да, нинди эшне алсаң да, һәр вакытта да этәргечләр кирәк, ниндидер спонсорлар кирәк. Әлбәттә, бу бер юлларның берседер. Яшьләр ниндидер продюсерлар үзәге белән, компаниялар белән берлектә эшләп, сәхнәгә чыгу ул иң җайлырак юлларның берседер дип уйлыйм. Үзең генә әлбәттә зур акчалар түгеп телевидениегә чыгу җиңел түгел. Мин инде сәхнәдә үземне профессиональ сәхнәдә санаганымда юк, бер 10 еллап бар. Тик күп итеп альбомнар чыгармадым. Үземнең яздырган җырларым минем инде 200гә якын җырым бар минем. Тик альбомнар күп чыгармадым. Мин бары тик бер альбом чыгардым. Никтер шушы альбом чыгарырга җыйынып бетәлмим әле һаман. Чыгарырга кирәк инде яңа җырларны туплап. Концертлар Казанда бер генә сольный концерт куйдым. Шит шәһәрендә күп куйдым, Уфада куйдым, Сибир якларында күп йөрдем. Гомумән Россия күләмендә ерак Дальний Востокларга хәтле барып концертлар куйган булды. Безнең татар милли рухлы җырларны бик күтәрмиләр. Ничектер дәүләт рәвешен, дәүләт астыннан ничектер телевидение аша шундый элекке моңлы җырларны, аларны бит яңа ничектер яңаша иттереп чыгарырга була. Шул ук безнең борынгы җырларны яңа стильдә эшләргә була. Колоритны югалтмыйча. Яшьләр талантсыз дип әйтмәсен, бик күп талантлы яшьләр бар. Аларга бары тик үрнәк кирәк, күрсәтә белүчеләр кирәк. Телевидениедан шундый җырларны, җырчыларны күбрәк күрсәтсеннәр иде. Күбрәк үзебезнең милли моңларыбыз ишетелсен иде. Алар ишетелсә, әлбәттә, яшьләр кызыгыр. Шуннан да күңел түрендә ничектер зур шатлык хисе бар. Чөнки мин Казанга 99 елда килгәндә ничектер бераз күңелем киткән иде. Ниндидер мин Башкортстаннан Уфа шәһәреннән килдем. Яшел шәһәрдән соң Казан миңа ниндидер соры булып күренгән иде. Ә хәзер инде бөтенләй кирегә үзгәрде. Казан бик ямьле, матур. Хәзер машинада йөрү дә рәхәт, юллар яхшырды. Гомумән кешенең менә карашы да икенчеләнде. Бәйрәм рухы
инде бар кешенең күңелендә сизелә, нык итеп сизелә. Чынлап та менә ниндидер горурлык хисе бар инде. Казан минем Казан дип әйтәсе килә. Безнең мактанырлык әйберебез бик күп. Казанның, Татарстанның, татар халкының аның сәнгате бик бай. Моңарда бер кем дә шикләнмәс дип уйлыйм безгә. Опера театрына барсаң да, Камал театрына барсаң да, Тинчурин театрына барсаң да, концертларга барсаң да бик күп яхшы тәэсирләр алып кайтырга була. Мин инде моның белән очрашканым бар, чит шәһәрләрдән дусларым килгәндә, хәтта татар түгел булган, урыс булган дуслар килгәч тә Камал театрына барып сокланып, мондый әйберне күргән юк дип чыкканнарын күргәнем бар. Шуңа күрә тәкъдим итәргә безнең әйберләребез бик күп кунакларга.